Mana sizning штаб бар. Мен анда bir тапкыр булдым, birinchi ел элек. Штаб ул менә шушы беренчел оешма, ягъни татар җәмәгатьчелеге үзе килә. Яшьләр килә, үзләре киләләр. Мин уңышлар телим сезнең земляштвага, якташлыкларга һәм дәвам иттерергә кирәк бу эшне яхшы итеп эшләтергә. Хәерле көн, Римзил әфәнде. Без инде тагын сезнең белән әңгәмәгә чыктык. Безнең хәзер штаб татарыбызда бик төрле төбәкләрдән килгән яшьләр, аларның өчен инде без шул землячестволар ясадык. Безнең инде 20дән артык землячество, алар төрле төбәкләрдән килгән. Гомумән инде ул Түбән Новгород, аннан инде бик күп татарлар, аннары Пенза татарлары, тагын Астрахань татарлары. Алар өчен менә алар бер-берсе белән белсен, бер-берсе белән аралашсын өчен менә шундый землячестволар ясадык. Һәм инде менә аның турында нәрсә сезнең фикерегез? Әйтегез безгә. Акайным, менә мин үзем дә журналист бит. Шуңа күрә сорыйсым килеп китте. Менә бу якташлык җәмгыятьләре алар традицион эшләр. Революцияга кадәр дә булган алар. Инде ул землячестволар сез оештырдыгызмы? Алар сезнең менә шу Таганкадагы офисыгызда җыелалармы? Әйе, һәр якшәмбе яшьләр өчен без шундый җыелыш ясыйбыз. Нинди якташлыкларның җыелышлары булды? Менә МГУ инде иң зурысы күләмендә, әлбәттә ул МГУ университеты. Мәскәү университетында укучылар, Мәскәү университетында каян укучылар булар? Кайсы төбәк кешеләре? Түбән Новгород, Пенза өлкәсе, Астрахань, безнең Татарстаннан бик күп татарлар. Ягъни сезнең андагы җыелышучылар Мәскәү университетында укучы Нижгар кешеләре? Әйе. Тагы алар башкалар киләме соң? Башкалар да килә, әлбәттә. Пензаларда бик алар теркәлмәгәндер. Теркәлгән. Землячество ничек атала? Аның җитәкчесе кем? Анда һәр якташлыкның ул актив кызмы, егетме, алар үзләре сайлыйлар. Конечно, ну давайте еще последнего человека. Этот Барат Башаров. Да, Барат. 15. Һәр университетта шул якташлыклар бар. Булар уку йортларындагы укучылар, булар землячество түгел бит, булар уку йортлар буенча махсус. Әйе, якташлыклар. Ни өчен сорыйм, мин Мәскәүдә укыдым бит инде 1973-75 елларда. Әгәр дә шул вакытта мин Выхинага кайтып барганда уйлыйм бер заман гармон баян тартып иртәнге 6-да берәү татарча җырлап килә. Артыннан киттем. Электрическая шуны. Шул вакытта берәр Мәскәү җирендә мине чакырып татарча чәй эчеп, татарча сөйләшеп утырырга булса китәрим. Йөрерим атна саен. Сагыныла бердән. Икенчедән, нижели монда татарлар юк икән дип әйтәсең, урамда очраса ярып йөрисең. Шуңа күрә бу бик кирәк һәм сезнең менә бу әлеге замананың моторлыгы, менә сезнең штаб бар. Мен анда bir тапкыр булдым, birinchi ел элек. Аннан соң безнең полпредство бар. Татарстанның вакилчелеге ул милли оешма булмаса да, Татарстанныкы булса да, барыбер анда да татарлар җыела. Аннан соң милли җәмгыятьләр, автономия яки башка оешмалар бар. Шулар арасында штаб дигән сүзен мин хуплыйм. Мин беләм, барган саен зарланалар, Мәскәүдә бер 20-30 оешма берсенә дә керми. Мөгаен берсенә дә чакырылмый да, чөнки 100 мең кеше яки 80 мең кешене аның берсендә җыеп, бер кеше дә җыймый. Гадәттә милли оешмаларга киләләр бер үк исемлеккә кергән кешеләр, аларның идарә җитәкчеләре, яки Мәскәү өстән төшерелгән исемлек буенча әйбәт кешеләр һәм начар кешеләр чакырылмый. Шулай начар булып саналган кешеләр. Шуңа күрә безнең төрле шәһәрләрдә, анда Төмәндәме, анда Омскидамы, Уфадамы, Екатеринбургтамы, начарлары бер якта, әйбәтләре бер якта шулай йөри. Шуңа күрә мин барысында, әгәр дә татар җыелып килә икән, бер-берсен сагынып, кайсы анда туйга, берсенә җиназага, сөннәт туена килә икән, бер-берсенең хәлен белешә икән, китабы шатланып котлый икән, алар шәп. Бу бик шәп. Инде хәзер социаль селтәр белән булса да бер-берсен табышса әйбәт. Штаб ул менә шушы беренчел оешма, ягъни татар җәмәгатьчелеге үзе килә. Яшьләр килә, үзләре киләләр. Һәм аларга сезнең оешмагызга бит дәүләт финансирование бирмәгән.
указание кушмый, ләкин җыелып килә. Менә шундый оешмалардан торырга тиеш. Менә безнең татар конгрессында менә шундый оешмалар 50, 100, 500 булсын, ничә булсын менә шул барырга тиеш. Шуңа күрә бик шәп һәм аның иң борынгысы, иң әйбәте якташлык җәмгыяте. Алар булган, менә мин Киевта булган идем бик күп еллар элек. Шунда Галимҗан Ибраһимов якташлык җәмгыятен җитәкләгән, студентларны укыткан дип әйткәннәр иде. Хәзер нинди хәлләре бардыр анда. Ягъни һәр җирдә дә булган землячестволар. Инде менә сезнең әйткән землячестволар әйтүемчә алар уку йортлары буенча. Уку йортлары гына түгел. Менә телеграм каналларда безнең һәр төбәкләрдә килгән татарларны җыябыз анда. Безнең Башкортстаннарны җыйганыгыз бармы? Бар. Алар киләме? Әлбәттә. Менә теге атнада Хулукай дигән конкурс узды. Без дә анда актив яшьләрне анда җибәрдек. Анда сезнең татар белән башкортны аерып та бетермисез бугай. Без юк. Халукай Без дигән беркемне дә Мин безнең колхозда, Башкортстанның Бишвак районында, Марс колхозында элек 2 авыл башкорт, 1 авыл татар иде. Минем әти председатель иде. Без башкорт авылында яшәдек. Шуңа күрә мин әйберләрнең. Ягъни мин уңышлар телим сезнең землячествога, якташлыклары һәм дәвам иттерергә кирәк бу эшне яхшы итеп эшләтергә. Анда тагы бер әкәмәт бар. Москвадагы землячестволар мин теләр идем. Менә сезнең училищеләр буенча гына түгел, аларның җитәкчеләре булсын иде. Менә төбәкләр буенча. Әйе, төбәкләр буенча без Менә төбәкләр җыелды. Аларны Сез шундый сорайсызмы? Мин каян? Мин кайсыдан? Нижгардан. Әйе, безнең бу Нәрсә сөйли ул Нижгар кешесе? Безнең эш сорау. Исемең, каян син, кая укыйсың? Кайда укыйсың? Әйе. Аның нинди икән? Татарча беләсеңме дип сорыйсыз? Татарча беләсең. Әлбәттә, без татар телен онытмый өчен татар телендә әңгәмә алып барабыз. Сез нигә? Мин сорауларым бар, өстәмә сорауларым бар. Казаннан театр килгәч барасызмы? Концертка йөрисезме? Әлбәттә, аларны җибәрәбез. Тагы сорау бар. Татарча интернет ачып караганыгыз бармы? Нинди сайтны карыйсыз? Матбугат турын карыйсызмы? Вот, кстати, шул Татар конгрессының сайтында нәрсә бар? Икенче җыелышта бирәм. Һәм нинди блогерлар беләсең татарча? Менә Фагыйлә Шакированың үзе төшерә бит ул күпме анда. Аның бит 50 меңме, 60 меңме хәзер караучысы бар. Менә бит хәзер бит агайны Мәскәүдә яшәсәгез дә, сез бит татарча информация керә. ТНВ телевидениесе бар. Бар. Интернетта бар. Һәр вакыт ТНВ каналын кушабыз. Телевизорда Шаян ТВ бала чагың булса, бәлки генә булса, аны күрсәтергә бар. Хәзер мөмкин түгел, теләсәң дә татарча, әгәр дә синең иманың булса, татар теленең. Аннан соң әниеңне сагындың, WhatsApp'ка җырлап җибәр. Видео режимда сөйләш, Zoom аша сөйләш. Skype аша сөйләш агайны. Бу каһәр суккыры техника безне бетерү генә түгел, бу безне терелтә. Терелтә, әлбәттә. Менә сезнең менә бу землячествога тагы минем соравым бар. Күптән түгел шундый проект үзебезнең түрәләргә керттем әле конгрессның. Горурлыгым дигән сүз. Минем горурлыгым. Һәр төбәктә менә исеме, фамилиясе, кайсы авылдан авылның тарихы, каян чыккан минем авылым дигән дә тарих бар. Краеведение дигән безнең җәмгыять бар әле, ул даже кызык. Минем авылым каян чыккан ул? Кайсы яктан күчкәннәр анда? Нинди диалект кешеләр алар иде? Һәм выдающийся кешеләр. Һәм бу мәҗбүри. Менә мин сезгә дә белергә кирәк. Әгәр дә син Нижгардан икән, син җырчы Ваһаповны беләсеңме? Бәлки шагыйрьне беләсеңме? Бәлки синең авылыңда бик хикмәтле, бик тырыш шундый Сабантуй батыры бардыр. Бәлки син горурланган ярыктан укытучың бардыр. Бәлки ул герой бардыр, хезмәт герое, сугыш герое бардыр. Орынбурдан чыккан кеше әйтергә тиеш, мин Орынбурдан килдем. Безнең анда Шарлык районыннан, Мустафа авылыннан Җәлил чыккан. Һәм башкалар бик күп чыкканнар, анда классиклар чыккан. Мордовиядан булса, ул әйтергә тиеш бит инде. Тарбеевский район ул Такташның бит Сыркыды. Шәриф Камал. Шуңа күрә менә карагыз, землячество синең авылыңны, синең туган ягыңны күрсәтә, аның атаклы кешеләре. Фикрат Табиев, безнең Рөстәм Фәйз улы Ямалиев, сезнең җитәкчегез, ул һәр вакыт Табиевлар турында әйтә дә, яза да, яздыра да. Мин инде аның белән Табиев белән эшләмәгәч, ишетеп кенә беләм, китаптан гына беләм. Ләкин ул бит зур кеше. Менә мин Комсомольская правдага монда килгән вакытта аны Афганстанга алып киттеләр. Кайткач ул бит фонд имущества җитәкчесе булды. Министр булды, СССРның министры булды.
Әле шуның эзләре, шуның Табиевның дуслары, кешеләре, сез никак таралып бетәлмичә, үзегез оешмалар булдырасыз. Шул идеясын алып барабыз. Фикрәт Табиев, ул татар тарихының, Минтимер Шәймиев кебек, менә шундый кешеләр бар. Безнең бит анда Роальд Сагдиев, ул Казан кешесе, ул Мәскәүдә торды. Америкада хәзер исән-сау микән инде шулай торабыз. Нинди кешеләр бөтен дөньяга, ягъни ул атаклы кешеләрегез, җимәшләрегез, алар үзегезнең авылыгызда, шәһәрегездә, республикада, өлкәдә, яки бөтен Россиядә, яки бөтен дөньяга билгеле кешеләр бар. Шуларны белмәсә, татар кешесе, Тукайны белмәсә, бит ул Варша районында туып, ул татар түгел инде ул. Шушы үзенең кем белән чыкканлыгын, мәсәлән, Марс Рафиков, Закиров беренче Гагарин белән шарга әзерләнгән беренче 20-лектә булган, 6-лыкта да хәтта булган. Әнисе Буадан, әтисе Миякә районының Башкортстаннан, үзе Җәлалабадтан, Кыргызстан. Кыргызстан алар безне кыргыз дип йөриләр. Инде хәер ул күмелгән Алматада. Ләкин ул Гагарин кебек булган. Орден бергәннәр аңа ул Гагарин чыкканнан соң. Аннан соң ул төрле сәбәпләр буенча төшеп калган да, шулай ичмаган инде ул. Инде менә шундый кешеләребез бар безнең. Безнең бөек галимнәребез бар. Үзегезнең ягыгызны, районыгызны, авылыгызны, шәһәрегезне яратмасагыз, андый кешене горурланмый инде уларның. Ул нинди кеше икәнен чамалайсыз инде ул моның. Башы төгәл түгел инде аның, күңеле дә төгәл түгел. Аның татарлыгы да шул чама. Шуңа күрә мин бу эшегезне бик нык хуплыйм. Шакырыгыз, ләкин гел генә барып йөреп тә булмый Мәскәүдә. Минем бер сезгә җимләшүләр. Гел генә барып булмаса гайны, давай әйтик, без мәҗбүр итик буларны. Онлайн режимдә дә җимләкләр була. Чөнки без җыелсак, менә без фәләнҗедән чыкканбыз. Без вакытын билгелибез дә. Зумга әйтәбез дә шуның вакытын. Шул вакытында шушы якның авылдашлар яки райондашлар, яки инде шәһәрдәшләр җыелабыз да сөйләшәбез. Җырлыйбыз. Бәлки ниндидер бизнес идея да туар, кем белә. Бу бик киләчәкле перспективный идея.